Барыгызга да имин көннәр теләп, бүгенге тапшыруны башлыйбыз. Һәм иң беренчеләрдән булып махсус яңа Мастяк авылыннан килгән хатларны укып китәм. Беренче сәламне ерак Рязань шәһәренә очырып, якташыбыз Радик Инсянович Хайровны күркәм 45 яшьлек юбилее белән ихластан әнисе София Ибрагимовна, әтисе Инсян Сулейманович, сеңлесе Иркә, тормыш иптәше Рушан Шафиевлар кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәселәре килә. Безнең бәгырне эзгән, күңелебезнең иң матур почмагын, йөрәгебезнең яртысын тәшкил иткән кадерле улыбыз, нәсел дәвамчыбыз Радикның бүген матур туган көне. Юбилее, аңа 45 яшь тула. Улым, нәкъ 45 ел элек бу дөньяга син тугач шатланганыбыз искә төшә. Әтиең улым дип горур йөрде, ә мин саклаучым, яклаучым булып үсәрсең диеп күңелемнән өметләр багладым. Шулай булып чыкты да. Син минем саклаучым гына түгел, ә гомумән илебезне саклаучы булып, менә инде озак еллар хатының белән бергә хәрби хезмәткәр булып эшлисең. Шушы матур мәхәббәттә 2 сөекле кызларыгыз туды. Юлиябыз да, Олесябыз да бик матур балалар. Безнең горурлык та, сөенеч тә алар. Ераграк яшәвегез генә бераз күңелне ымсыта. Ләкин шөкер, хәзерге заманда телеграм язып, берәр ай хәбәр көтәргә кирәкми. Көн сайын элемтәгә чыгып, сөйләшеп, хәтта күрешеп тә була. Кытлыйбыз сине матур юбилеең белән. Яшьрак кунакка кайтып, безне сөендерегез. Улыкаем, алтын алмам, нәселемнең дәвамы. Баладан да татлырак ул бу дөньяда зат бармы? Улыгаеп киләсең син. 45 тулды бүген. Һәр вакытта аяз булсын баш очыңдагы күгең. Ата-ана дугасында йөре һәр чак сакланып. Без дә яшиек авылда синең өчен шатланып. Тормышларың тулы, шөкер, үзебез күз тидермик. Булган кайчак авырлыкка артык игътибар бирмик. Хатының белән сөешеп, яшәгез бергә. Җитәрлек бирсен бәхетен балам сиңа гомергә. 2 кызың, күз алмагыз, гел шатландырсын сезне. Шөкер, бәхетле итә алдың улыкаем син безне. Кадерле Радик Инсянович, юбилеегыз белән котлап, ихластан без дә сезгә бары уңышлар теләп калабыз. Һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем, улым гынам, улыкаем, улым минем, бәхеткә ең булсын димен, якты булыр, барыр юлың. Мин ышанам сиңа, улым, улыкаем, улым минем, бәхеткә ең булсын димен, якты булыр, барыр юлың. Мин ышанам сиңа, улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара, үз бәхетең үз кулыңда. Улыкаем, үзең кара, улыкаем, улым минем, бәхеткә ең булсын димен, якты булыр, барыр юлың. Мин ышанам сиңа, улым, улыкаем, улым минем, бәхеткә ең булсын димен, якты булыр, барыр юлың. Мин ышанам сиңа, улым.
Sözümni işit zinhar Bu yüreğim мәңгі şulay Sen dip diber, Улы қайын, улы менің Бәхетке ең бұсын деймін Яқты болыр, барыр юлым Мен шанам сиңа улым Улы қайын, улы менің Бәхетке ең бұсын деймін Яқты болыр, барыр юлым Мен шанам сиңа улым Яқты болыр, барыр юлым Мен шанам сиңа улым Радик Инсянович Хайров хөрмәтенә безнең тапшыруда тагын бер котлау хаты бар. Бу юлы Ногинскидан бер туган сеңеле Гөлфия, тормыш иптәше Ринат, яңа Мастяктан сеңеле Иркә, тормыш иптәше Рушан котлыйлар. Кадерле кешебез безнең, бүген синең бик матур гомер бәйрәмең, елда кабатланып килгән туган көнең. Бу матур бәйрәмеңдә сиңа һәм хатыныңа да олы рәхмәтләребезне башлап җиткерәсебез килә. Сез авыр чакларда беренче булып ярдәм кулыгызны сузучы кешеләр безнең. Аллаһы Тәгалә кылган игелекләрегезне меңләтә яхшылык белән кайтарсын. Якыныбыз безнең. Шөкер, синең тормышың матур, гаиләң күркәм, бар әйберең дә бар шикелле. Тик без сиңа теләкләр эзләгәндә иманлы картлык, киләчәктә килүен теләргә булдык. Яраткан тормыш иптәшең белән бергә тигезлектә гомер итегез. Бары матур көннәр алда көтсен. Бәла кайгылар сезне уратып узсын. Әтиәниебезгә без аеруча рәхмәтле. Синдәй абый безгә кеше бүләк иткәннәре өчен. Сентябрь ае башлануга бәйрәм безнең гаиләдә. Абыебыз туган көнен каршылый шул тирәдә. Аңа хәле бездән килсә бирер идек җиһанны. Кояштай озын яшәтер идек әле без аны. Аның холкы бигрәк күркәм, эшләре сыкланырлык, гаиләсе дә таңнар калып, үрнәкләргә алырлык. Ихлас йөрәктән исәнлек телибез иң мөһиме. Иминлектә узсын синең алда килер һәр көнең. Кадерле Радик Инсянович, якыннарыгызның теләкләре тормышка ашсын, алдагы җыр бәйрәмегезне матурласын. Шақтан бірге ойнабыздық Біз бит бір қан, біз бір туған Еласаң теңені қоя, еғылсаң құлын суза Байғыда балдырмас бір қойшын Ялғыз түгел, абайым бар дейін Әнейім гіләйтік тұра Еңін әріне құлым қойып, еңін әріне құлым қойып Көрішулер Өзіме тұра Еңінәріне құлым қойып, еңінәріне құлым қойып Көрішулер өзіме тұра Матур яшибіз біз бұл дүнияда Шағышлы достарда бола Нәкин бола Dostum da türlüsü, serin şişi bulmayı barsana Yalnız tüge, abim var diye Eniyim geleydik dıra İğnerine kulağımı koyup, İğnerine kulağımı koyup Kuşular özünü dıra İğnerine kulağımı koyup, İğnerine kulağımı koyup Kuşular Өзіне тұра Minəm ənəm
deyip gururlansa, Көңіллерге рәхәт йөгерә. Кайгыларны уртаклашып, уңышларга келіп куанып, абыйым шулай яшигән бергә. Ялгыз түгел, абыйым бар дия, әнием геләйтеп тора. Иңнәренә кулым куеп, күрешүләр үзен итара. Ялгыз түгел, абыйым бар дия, әнием геләйтеп тора. Иңнәренә кулым куеп, күрешүләр үзен итара. Иңнәренә кулым куеп, күрешүләр үзен итара. Күрешүләр үзен итара. Абай дию үзен итара. Чираттагы кытлау хаты әлеге гаиләдән Ногинск шәһәренә аша. Аларның якын кешеләре, кияүләре Ринат Равилевич Улданов күптән түгел генә матур юбилеен 50 яшь тулу көнен каршылаган. Узган гомер бәйрәме белән аны кайнанасы София Ибрагимовна, тормыш иптәше Инсан Сулейманович, Иркә һәм Рушан Шафиевлар кытлыйлар. Алтын юбилейда алтын кешегә, алтын теләкләрне нык җиткерәсебез килә дип башлыйлар алар үз язмасын. Юбилейлар төрле була. Ә менә ярты гасыр гомер узгач, иң мөһиме җитә торгандыр. Кадерле кешебез, бу матур туган көнеңдә сиңа ихластан Аллаһ Тәгалә язган гомерләреңә җитәрлек саулык бирүен телибез. Чөнки саулык дөрестән дә иң зур байлык. Иманыңнан аерылмыйча, чын ир-атларча, куйган максатларыңа ирешеп, ни теләгәннәреңне булдырып, матур гомер ит. Юлыңда кыенлыклар очрамасын. Булган киртәләрне җиңеп чыгар өчен Раббым үзе көчен куәтен бирсен. Кызыбыз белән бергә яшәвегезгә без бик шатланабыз. Синдәй кияүләр ул сирәк очраганын әйтәбез. Хәлеңнән килгәнчә гомере буе ярдәм итеп яшисең. Бер кайчан да тискәре сүзләр ишеттермисең. Безне улылаган өчен сине дә Раббым үзе улыласын, кадерлебез. Якыныбызның бүген туган көне. Бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Туган җирләр ерак калган күптән. Син чит якта яшәп киләсең. Тик шулай да якын кешеләреңә барназыңны мулдан бирәсең. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барын да. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагын да. Ходай сиңа саулык кызганмасын. Бирсен тия бәхет, шатлыгын, уңышларың синең артып торсын. Көтсен алда матур картлыгын. Кадерле Ринат Равилевич, алтын юбилеегыз дөрестән дә тормышыгызга матур төсләр кертсен. Әлегә кадәр булдыра алмаганны, өлгерәлмәгәнне теләк белән җиткереп эшләргә язсын. Ә бүген якыннарыгызның махсус бүләген, күркәм җырын кабул итегез. Юбилеегыз котлы булсын. Яшьлегем җилкәннәр җиге, соңлап булса да кайтасы иде. Үткәнне булмый кайтарып инде. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак коелса да, язда һаман уйларым.
Өткөн гүмбүргө төрүлүсүн туры килди күрүлгө сагыш капласа аяз күгүнү шатлык йылмайып ачты көңүлү йөгүрө yıllarım Barılıp qarladım gözün yaprak Kıyılsa da yazda kaman uylarım Yüküre yıllarım Barılıp qarladım gözün yaprak Kıyılsa da yazda kaman uylarım Рәхмәт Худайга, рәхмәт дөньяга Сөйгән ярыма, туганнарыма Яшисе килә дуслар булганда Яшьлек дарман